Агыйдел җәмгыяте терлекчеләре малларның рационын дөрес оештыру нәтиҗәсендә мол продукция алуга йөз тотып эшли. Җәмгыятьтә бу җәһәттән эш җайга салынган. Йонны бригадасында барлыгы 270 баш савым сыеры, бозаулаган 71 тона, 300 буаз тона, 50дән артык яшь бозау асрала. Җәйләүгә чыгу белән савым икеләтә арта төшкән. Бүгенге көнгә ферма буенча барлыгы 35 центнер сөт савып ала. Бер сыерга 14-15 кг артып китә. Продукцияның сыйфаты да яхшы, югары һәм беренче сорт белән саталар. Моның өчен фермада һәм җәйләүдә сөт суыткычлары урнаштырылган. Әйтергә кирәк, биредә терлекчеләр маллар өчен тиешле шартлар булдырылган. Сыерларны саву механикалаштырылган, аппаратларны һәм башка кирәк-яракларны юу, малларга эчерү өчен су бар. Көтүлекләр, уңайлы электр көтүче куелган, үлән мул. Савымны арттыру максатында һәр баш сыерга 6 кг фураж уны бирелә. Эшләрнең көйле баруында тәҗрибәле ферма мөдире Тахир Хаҗиповның өлеше зур. Аның кул астында эшләүче савымчылар Хәнә Мирсаитова, Рита Шәйхетдинова, Галия Габделхакова, Әлфинә Мөҗипова үзара ярышып бердәм эшли. Шушы йонны коллективында 4 даярка эшләйбез. Галия, Рита, Зилара, мин Хәнә. Бик тату эшләйбез, коллективыбыз бик тату. 220 сыер савабыз. Һәр бер сыерга 15 кг сөт алабыз, Аллага шөкер. Менә хәзер җәйләүгә чыктык. Җәйләүгә чыккач тагын сөтне арттырырбыз дип тырышабыз. Яңгырларына яусын. Эш хакларыбызны вакытында түләп баралар. Әйбәт алабыз зарплатаны. Безнең фермабыз да бик әйбәт. Хуҗабыз Пинат Әнвәровичка рәхмәт әйтәсебез килә. Бик әйбәтләр хуҗаларыбыз. Безне машина йөртә, алып килә, кайтара. Алдагы көннәрдә дә бердәм эшләргә язсын, шушылай тату итеп эшләргә язсын. Агымдагы елда бозаулаган 71 баш тонаны Наилә Солтангәрәева хезмәтләндерә. Исәп эшен төгәл итеп учетчы Раушания Шәйхметова алып бара. Җәйләүдә маллар 2, савым һәм буаз сыерлар көтүенә бүленгән. Терлекчеләр Әсхәт Миңнебаев, Айрат Сәйдгәрәев, Рушан Шәрәфетдинов электр көтүчесен хезмәтләндерә. Малларны вакытында савымга озата, гомумән мул сөт алуга үзләренең хезмәт өлешен кертә. Сыер саву корылмалары операторы Марат Суфьянов сөт үткәргечләренең хисталыгын, аппаратларның ватуларсыз эшләвен контрольдә тота. Яшь үрчемгә килгәндә 3 айга кадәр бозауларны Нәфисә Хәертдинова, аннан соң зурракларны Әлфия Шәйхметова тәрбияли. Алар җаваплылыгында яшь үрчемнең рационын баланслап, иртәле-кичле һәр башка 4 литр сөт, 5 кг исәбеннән печән, салам, су, фураж бирү, торак температурасын саклау, чистарту, зооветеринар таләпләрен үтәү тора. Бозаулардан алынган тәүлеклек артым 750-800 грамм тәшкил итә. Үрчемнәр арасында үлем күзәтелми. Әйтергә кирәк, маллар биредә ясалма орлыкландырыла. Ветеринария врачы Лилия Шәйхисламова үз эшен белеп башкара. Һәр даим малларның сәламәтлеген тикшерә. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе, Гүзәл Фатхуллина, Маяк редакциясе.